Адыгея Республикасы таулар иле. Әлеге төбәккә килеп шушы табигать могҗизаларын күрми китү һәм экраннар аша булса да сезгә дә күрсәтмәү зур хилафлык булыр иде. Шуңа да без хәзер юлда, юлыбыз искиткеч. Ул томан, кояш белән аралашып бара. Карап, сокланып туймаслык манзара. Адыгея Республикасының иң төп байлыгы таулары, әлбәттә. Төньяк өлеше аның тигезлекләрдән торса, көньяк өлешен зур Кавказ таулары алып тора. Һәм тагын шунысын да әйтергә кирәк, Адыгея территориясенең 40% чамасын калын урманнар биләгән. Һәм күргәнегезчә, хәтта таулары да урманлы. Без хәзер Азиш тауда. Озынлыгы якынча 25 чакрым тирәсе, киңлеге 15 чакрымга җитә. Тауга Азиш исемен Галим Николай Динник бирә. Тау урманы белән генә түгел, мәгарәләре белән дә шаккаттыра. Иң танылганы зур Азиш мәгарәсе. Искиткеч табигать, карап, сокланып туймаслык, матур уйларга, яңа иҗади үрләргә илһамландыра торган. Шуңа Адыгея Республикасында милләттәшләребез арасында иҗади шәхесләрнең күп булуына гаҗәпләнәсе түгел. Таныш булыгыз, Юныс Ибрахим улы Сөләйманов, Адыгея Республикасының камера музыка театрының сәнгать җитәкчесе, Россиянең һәм Адыгея Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты. Я возглавляю этот театр уже 27 лет. У нас огромный репертуар, опереты, оперы, музыкальные комедии. Гастролируем по Республике Адыгея, по Краснодарскому краю и в других городах. Мин бик бай кеше. Минем тамырларымда ике мәдәният дию. Әтисе татар, әнисе адык милләтеннән. Әтисе ягыннан бабалары хәзерге Волгоград өлкәсеннән бик зур сәнәгать оешмалары хуҗалары булганнар. Тик 30нчы еллар афәте гаиләне тормар итә. Бабасы белән бер туган энесе Адыгея Республикасына килеп төпләнәләр. Бабам сөйләгәннәр унутылмый. Буыннан буынга күчәде Юныс Сөләйманов. Он потихонечку адыгский язык выучил, он русским языком владел хорошо, татарским в совершенстве и работал пастухом, чабаном там, и учился играть на гармонике адыгской. Потом он, как мне рассказывал, что его отец и родители тоже играли. Он женился на бабушке, которая татары. Царским режимом они были выселены на Кавказ из Астраханской области. Вот они нашлись, потом мой отец родился, Ибрагим, он механизатор был, но тоже играл на гармонике. Әйе, музыкага, иҗатка омтылыш юктан гына түгел, нәселләрендәге талантны Юныс әфәнде профессиональ дәрәҗәгә күтәрә. Адыгеяда музыка училищесында укый, ГИТИС тамамлый. Бүген аның иҗат сандыгында 100дән артык спектакль. Республиканың иҗтимагый тормышында да актив эш алып бара. Дуслык оешмасы белән дә һәрвакыт аралашып яши. Татарстан белән соклануын да яшерми. Татарская культура является для нас, если хотите, образцом. А для меня, этнического татарина, я очень горд, что этот великий народ имеет такую культуру и столько профессиональных коллективов. Я очень горд и счастлив, что во мне эта кровь течет. Һәм бүгенге сюжетыбызның икенче герое ул менә шушы Маяк газетасының баш мөхәррире Нәфисә Әнүәр кызы. Адыгея Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дә әле ул. Хәзер әлеге шәхсебез турында тулырак. Нәфисә ханым тумышы белән Түбән Новгород өлкәсеннән Адыгеяда инде 40 ел бирегә кияүгә чыгып килә. Техник белем алсам да күңелем һәрвакыт иҗатка тартылды ди. Приехав сюда, я поступила в Адыгейский государственный институт на факультет филология, закончила и работала в районном доме культуры. Работала методистом в доме культуры, потом художественным руководителем, директором. Потом еще была партия у нас, вступила в партию. Меня пригласили работать в райком партии сюда, в общественно-политический центр. Тогда создавался, тоже я там 2 года поработала. А после меня пригласили работать сюда в редакцию.
Я здесь работала 2 года редактором районного радио. Вот. А потом меня пригласили работать начальником управления культуры Майкопского района. Здесь я проработала 14 лет. Ну и после этого решили, что я достойна поработать первым заместителем министра культуры Республики Адыгея. И 11 лет я вот на государственной службе была. Когда мне исполнилось 60 лет, я ушла в отставку. И мне предложили эту работу в газете. Вот уже 2 года я здесь работаю. Газета «Иштимагый саяси» 1936 елдан башлап чыга. Майкоп районының тормышын, яшәешен чагылдыра. Эшем бик ошый, коллектив зур түгел, дус бездә юл. Газетадан кала Нәфисә ханым дуслык оешмасы белән дә хезмәттәшлек итә. Инде 12 ел. 2016 елда Казанда булу бәхетенә ирешә. Татар хатын-кызлары форумында катнаша. Чем старше становишься, тем больше желания снова вспомнить язык, увидеть. То есть, когда я ездила в Казань и когда я общалась с татарскими женщинами, я не знаю, у меня на душе был какая-то радость, какой-то покой, не знаю, вдохновение какое-то. Я слушала вот раскрытыми глазами, на все смотрела. Әйе, халкыбыз белән сыкланмый, горурланмый мөмкин түгел. Тагын бер милләттәшебез белән таныштырасы килә сезне. Ринат Якуб улы Рәхмәтуллин Киров авылында 7 балалы гаиләдә туып үскән. Бик күп сандагы хәрби бүләкләр, мактау хатлары иясе ул. Әфган сугышы ветераны. 1986-1988 елларда алгы сызыкларда була. Бу хакта сөйләргә яратмый. Әфганстанга җибәрелүен дә шактый вакыт якыннарыннан яшерә. Маме писал, что я в учебке в Монголию. И уже когда даже в Афганистан попал, я писал, что я в Монголии служу. Месяца 3, наверное, она письма получала, как будто из Монголии, потому что там-то адресат идет только военная, полевая почта и номер части, и все. Ну, потом, конечно, пришлось признаться, потому что, действительно, не дай бог что-то со мной случится, она будет думать, что я в Монголии. Служил я в разведвзводе, отдельный разведывательный взвод горно-стрелкового батальона. Сами понимаете, что постоянно, как говорится, на передовой, постоянно где-то в походах. Бывало, что месяцами в горах находились. Вот, слава богу, все нормально, отслужили. Язмышыбыздыр, бабам беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан, әтием бөек ватан сугышын уза, һәм менә мин дип күрсенеп өстәде ул. Әфганстанга Адыгеядан 860 кеше җибәрелә, шуларның 22се кире әйләнеп кайтмый. Алар хакындагы истәлекләрне хәзер менә шушы солдат чишмәсе мемориалы саклый. Ул 1988 елда ачылган. Без онытырга тиеш түгел ди Ринат Рәхмәтуллин. Үзе шактый еллар эзләнү отряды иҗтимагый оешмасын җитәкли, мәктәп укучылары, студентлар катнаша. Бүген үзе 3 бала атасы, нефть компаниясендә инженер. Әтеләкләренә килсәк, Берчебезгә татарларга зур саулык, бәхетлек, игем тынычлык. Амин. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Адыгея Республикасы.